Дәвам итәбез. Сарытау өлкәсендә 11 татар авылы бар. Шуның берсе Яковлевкада кешеләргә бары тик кушаматлар белән генә дәшәләр. Чөнки биредә милләттәшләребезнең күбесе 3 фамилияне генә йөртә. Бу авылда Эльвира Хөснетдинова булып кайтты. Хозурланып авылны күзәтәбез. Казүрдәкләр суда чупырдаша, якында гына күркәләр үз урыннарын бирергә теләмәгәндәй күгәрченнәрне куа. Хәзер авылларда кышкырт яки мал тавышы ишетү дә мөгъҗизага тиң. Яковлевкада һәр йортта 50-60тан артык каз асрыйлар. Бу элек-электән гадәткә кергән. Каз мәләре авылда иң зур бәйрәмгә санала. Уза елгасы буенда 2 татар авылы Яковлевка һәм Абдуловка урнашкан. Халык арасында аларның барлыкка килүе турында бер риваят яшәп килә. Безнеке вот монда шул төштә Абдуловка деревня бар да, и тегендә безнеке дальше вот инде село Яковлевка. Анда бер бездән инде бабаларыбыздан килгән булганнар 2 бик зур бай кишләр, Абдул да Яков. Абдул рзарестелә дә инде, и Яков инде Яков бирән арга шул ерләрне, үзе күчә инде Абдулның урнысына. Үзләнә торгач бер китапта Горцев фамилияле авторның язуына тап булалар. Ул 1675 елда Яковлена дигән матур табигатьле авылның булуы турында әйтеп калдыра. Тик башка мәгълүмат юк. Соңрак Мәскәү архивыннан кулларына бер документ килеп керә. Ул документта язган, что по переписи населения 1744-47 елларда бар Яковлена авыл Яковлевка, деревня Яковлевка дип, и анда турганнар 67 кеше, 67 душ язган ди. Вот шул документка без ссылаштылабыз да, шул документ буенча беләбез, что безнең инде авылның тарихы тотына 1728 елны. Әлеге документта авылның элек Пенза өязенә караганлыгы турында мәгълүмат бар. Аннан ул Сарытау губерниясына кергән. Шул вакытларда бирегә Вольский округыннан князьләр Акчурин, Тугушев һәм Кудашев күченә. Хәзергәчә Яковлевкада күп кешедә шундый фамилия. Шуңа да биредә бер-берсенә кушаматлар белән дәшәләр. Авыл уртасында һәр кемне мәһабәт мәчет каршы ала. Аны 1986 елда ук салалар. Аллаһ йортына картлар да, яшьләр дә йөри. Җомга көннәрендә, бәйрәмнәрдә кеше күп була икән. Җомага бер 30-40 кеше ила, шөкер, әлхәмдүлилләh шөкер. Бәйрәмнәрдә тәмәт 1000-нән артык була кеше. 1000-нән артык. Яшьләр дә күп аятка килә инде. Җомага да яшьләр күп килә. Рәхмәт. Аятка инде вообще инде ниятырга кем дә калмый. Бу көннәрдә гыйбадәтханәнең 3 каты да халык белән тула. Авылда элек-электән дингә игътибар зур булган. Заманында биредә 5 мәчет балкып тора. Кадимилек көчле булган. Хәрәм дип хәтта кызларны укытмаганнар. 1917 елдан гына нәфис затларга белем бирә башлыйлар. Яковлевкада беренче мәктәпне 1930 елда ачалар. Тугыз 56 елга кадәр мәктәптә барлык дәресләрне татар телендә генә укытканнар. Аннан телебезне бөтенләй юк итәргә тырыша башлыйлар. Мәктәпкә татарча сөйләшергә ярамаган, ишетсәләр җәзалый торган заманнарны күрергә туры килә. Бу хәлләргә дә инде 20 елдан артык вакыт узган. Шул вакытта алар баралар Дергачевский районга, анда татар мәктәбеннән алар опыт китерәләр, күп китаплар, и тихо гына шулай 1992 елдан татар теле кертәләр бездә. Хәзер инде бездә татар теле 2 сәгать, әдәбияты да и татар теле 9 класска тике укытабыз. Мәктәптә укучыларны халкыбызның милли традицияләре белән дә таныштырып баралар. Февраль-март айлары татар көннәре исеме белән уза. Укучылар милли киемнәр дә тегә, үзләренең иҗат җимешләрен тәкъдим итә. Музейда алар ясаган Сөембикә ханбикә, төрле заманнарны чагылдырган авыл иләре бар. Мәктәп музеенда да халкыбызның йолалары, гырыф-гадәтләре белән танышырга мөмкин. Чиккән сөлгеләр, шүлмәк, йон эрләгеч, һәр экспонат татарларның буш вакытта да ниндидер шөгыльләре булуын сөйли. Безнең өчен бик кадерле булган әйбер ул
май атларга жайланган әйбер. Мондый инструмент һәрбер семьяда булмаган. Берничә семья өчен һәм бер өйгә җыелышып, әбиләребез май атлы булганнар. Май атлаган вакытта җырлар җырланган, авыл хәбәрләре сөйләнгән дип әйтә алам. Яковлевканың тагын бер кызыклы ягы бар. Биредә туйны эш беткәч, кыш айларында төнге 12-дән соң уздыралар. Кияү белән кәләш янына кунаклар шулай 3 төн рәттән җыела. Әйе, халкыбыз хезмәттә дә үзен аямыйча эшли, ял итә дә белә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Сарытау өлкәсе.